Сәлам, сәлам, дуслар! Эфирда мин, Рамиль Закиров. Һәм бүген татар эстрадасы яңалыкларын туплаган шоу Без тапшыруын мин алып барачакмын. Әлбәттә, алып кайтучысы да мин булырмын. Җырчыларыбызны кайда нишләп йөрүләрен, нинди вакыйгаларга эләгүләрен хәзер сөйләрмен. Озакка сузмый башлыйк. Беренче яңалыгыбыз татар эстрадасының иң чибәр, иң шәп дуэтларының берсе Кыю кызлар төркеме хакында. Кызлар быелгы җәйләрен гел гастрольләрдә уздырганнар дисәк тә ялгыш булмас. Линара белән Рузилә Рәсәйнең кайсы өлкәсендә генә чыгыш ясамаган һәм нинди генә кызыклы хәлләргә юлыкмаганнар. Алар шуларның берсен безгә дә сөйләп узды. Кызларны Пермь якларына Сабан туйга чакырганнар. Кыю кызлар, әлбәттә, матур киемнәрен алып, шәхси шофер белән кунакка юл тотканнар. Трассадан барганда, бер мәл машина туктап кала. Кызлар кыю булсалар да, аптырыйлар, ни булды дип борчылалар. Машинабыз ватылды да, юл уртасында торып калдык. Соңга калабыз дип паникага бирелергә өлгермәдек, әллә каян эвакуатор машинасы килеп чыкты. Ул безне коткарды да, дип искә алды Рузилә. Кызларның машиналарын да, кызларны да эвакуаторга утыртып, Пермьга илтеп куялар. Ә иң кызыгы шул, кызлар эвакуатор машинасы эчендә түгел, ә үз машиналарында эвакуатор өстендә барганнар. Җырчы тормышы шулайрак инде. Мондый хәлләргә юлыксаң, атта да тамашачың янына барырсың. Балачакта өй артында үсәндер иде балам. Көзләр җиткән саен шушы баланы искә алам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әче дия-дия әнкәм, кулыннан балам кабам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әче дия-дия әнкәм, кулыннан балам кабам. Гөлназ Батталова күптән түгел генә отпусктан кайткан. Җырчы Таиланд якларында ял иткән. Таиландның бар матурлыгын күреп, сокланып туйгач, дустым, танылган саксофонист Артур Маузерга Дубайга кунакка очтым, дип сөйләде Гөлназ. Ләкин җырчының күңелле ялларын бүлергә туры килә. Гөлназның бабасы вафат була һәм ул ашыгыч рәвештә Бәләбәйгә кайтып китә. Без Гөлназның гаиләсенең тирән кайгысын уртаклашабыз. Ләкин җырчы әлеге вакыйгадан соң эш мәшәкатьләре белән онытылып торуын искәртте. Алар Ямьле төркеме белән яңа клип төшереп йөриләр икән. Татар халык җыры Әпипәгә ремейк ясадык. Бик кызыклы клип килеп чыгарга тиеш, дип сөйләде Гөлназ. Әгәр салкын сулар акса, сүндереп учакны басармын. Бәлки эссе ялкыннардан җылы пардай күккә очармын. Сынауларга тулы дөнья, үз максатыңа син тугры кал. Алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыкма. Икеләнгән чакта барып бара, яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Ландыш Нигъмәтҗанова игълан иткән бәйге хакында да исегезгә төшереп узабыз. ТМТВ каналы белән берлектә җырчы үзенең Мәхәббәт угы җырына иң шәп клип төшерүчене эзли. Конкурска карата әллә нинди шартлар юк. Видеолар гади телефон, планшет, профессиональ аппаратурага да төшерелергә мөмкин. Ләкин аларга карата яшь чикләве бар. 12 плюс. Клипларны Ландыш Нигъмәтҗанова үзе карап сайлап алачак. Җиңүчеләрне билгеле санлы бүләкләр көтә. Клипларыгызны түбәндәге почтага салырга була. Бәхетегезне сынап, клипларыгызны юлларга онытмагыз. Юк, юк дидем, кагылма күңелем кылына. Ничекләр түзеп соң йөрәк бит сагына. Елмаеп көлүе, сөйкемле бу күзе. Төзәп аттың, туп-туры йөрәгемә сөю бугы. Алинә Әхмәтшинаның җәй айлары бик продуктив һәм күңелле узып бара. Җырчы кызыбыз, Аллага шөкер, бер тик утырганым юк, дип мактанды. Башта җырчы Кырым якларында балалар белән эшләп, ял итеп кайтса, аннан соң төрле экспедицияләрдә булып, этнография язып йөргән. Әле җитмәсә, яңа клип төшерергә дә вакыт тапкан. Әле бер җирдә дә үземнең клип төшергәнемне куймаган идем. Сезгә сер итеп кенә әйтәм, диде Алинә. Клип төшерү процессыннан бер-ике кадр да җибәрде үзе. Ләкин клипның нинди җырга, кайда төшерелгәнен яшерде. Хәер, тиздән белербез. Җыелган көнебездә, елмаю йөзебездә, әти-әни утырасыз, ямь биреп түребездә. Рәхмәт, әти-әни дибез, туган җанлы итеп безне үстергәннәрегезгә. Әйе шул, шулай шул, үстергәннәрегезгә. Әйе шул, шулай шул, үстергәннәрегезгә. Шоу-біз тапшыруын алып баручы башка коллегаларымнан калышмый, мин дә сезгә татар эстрадасының иң яңа клипларының берсен тәкъдим итәм. Регина Тимирбулатовадан Таң атканда җырына төшерелгән күңелле клипны карап узыйк. Әтисе дим, әкренәйтә шуның тавышын әзрәк, әй. Башымны катырма, карыйм әле мин аны. Әниеңне хәтерлисеңдер. Ого, бу минем арттан. Үлләм шушы кыска күлмәк белән чыгасың әллә? Ну, әни, нормально? Нинди хәл инде, бала килә карап әле дисез. Беләм, сез өлкән кеше, рәнҗетәсем килми. Тик шәхси тормышыма Ну все, чыгып тәбәсен чәчәм мин моны хәзер. булыр иде. Регина дама. Әти, барса яхшымы? Таң атканда болыннарга сөйләдем серләремне. Балын чәчәкләре аңлый минем күңелләремне. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда офыкларга моңнар булып уралдым. Чишмәләрнең агышында яшьлектәге җырларым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда елгаларда дулкын булып шауладым. Ярга бәрелгән дулкында изгеләнде җаннарым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә Берәр сүз сөйлә ичмасам, күрер син аны. Тишәтергә инде бу баланы. Бу сезнекеме? Әйе. Ә бусы? Шоу-біз тапшыруының иң кызыклы мизгелләренең берсенә дә килеп җиттек. Хәзер бергәләп Дамир Зиннатуллинның репортажын карап узарбыз. Дамир танылган җырчы, Алтын Барс, ТМТВ премияләре лауреаты, татар эстрадасының якты йолдызларының берсе Иркә белән күңел ачкан. Ә кайда икәнен хәзер күрерсез. Игътибар экраннарга. Сәлам, дуслар! Шоу-бездә бүген кунакта. Шоу-без тапшыруының алып баручысы, Алтын Барс премиясе, ТМТВ премиясе. Бик чибәр һәм мөлаем, кабатланмас Иркә. Иркә, сәлам. Хәерле көн, исәнме, Дамир. Ничек хәлләрең? Хәлләрем, Аллага шөкер, әйбәт. Ничегрәк килеп җиттең? Яхшы килеп җиттем, Аллага шөкер. Кәефләр шәп, һәм без бүген Иркә белән бильярд уйнарга килдек. Гомумән, бильярд белән син таныш кешеме? Болай теге кызык өчен генә уйнап караган бар, но теге бильярд яратам, уйнарга йөрим дип әйтә алмыйм. Болай ничего, теге шарлары түгәрәк, нормально, матур, таягы да бар, шуңа күрә. Бүген Кызыктыр дип уйлыйм мин моны, кызыктыр дип. Бүген минем белән синең арада батл оештырып карарбыз. Кем күпме шар кертәчәк, шул җиңеп чыгыр инде. Ясап карыйбызмы? Әйе, конечно. Дуслар, әлеге батлда, бүгенге батлда кем җиңәсен, алдагы минутларда белерсез. Бездән аерылмагыз. Киттек әйдә, өйрәнеп карыйк. Дуслар, Иркәнең соңгы керткән шары ул да булса 5 сан астында. Хәзер без аны куябыз безнең результатлар урынына. Нәтиҗәләр. Үзегез дә саный аласыз. Барлыгы ничә шар килеп чыкты? Барлыгы 9 шар килеп чыкты. Без теге беренче класстагы балалар кебегеме? Саныйбыз. Миндә 6 шар. Шулай итеп килгән кунагыбыз Иркә җиңеп чыкты. Гомумән, ошадымы бильярд? Бик ошады. Килеп китергә кирәк әле ирем белән. Ә болай уйнаган бар дип беләм. Әйе, күптән инде. Бер соңгы бер 6 елда уйнаган юк иде. Ә гаилә белән кая булырга яратасыз гомумән? Бильярдта булганыгыз юк икәнен аңладык. Гаилә белән балаларга кая ошый шунда булырга тырышабыз инде, чөнки хәзер икәү генә түгел бит без. Икәү генә булган вакытта теге яшьләрскийрак җирләргә йөридек. Ә хәзер балаларга ошаган җиргә йөрибез, төрле аттракционнар, тегесе, монсы, шундый җирләргә йөрибез. Дуслар, без әле Иркә белән әңгәмәне дәвам итербез. Әлегә менә шундый хәлләр. Киттек, аралашабыз. Иркә, хәзер синең белән аралашып, синең яңалыкларыңны, синең эшләреңне белеп алырбыз. Хәзерге көндә нәрсәләр белән кайнап, нәрсәләр белән янып йөрисең икән? Хәзергесе вакытта октябрьдә үтәчәк сольный концертыма әзерләнәм. Җырлар яздыру өстендә эшлим. Гомумән, менә шул концертка әзерләнәм, Казанда булачак алла бирсә. Җәй әкрен генә узып бара. Белгәнебезчә, инде күп кенә татар эстрада артистлары төрле илләргә барып кайттылар. Син дә шулай ук кая булса да барып кайттыңмы гаилә белән, ял иттеңме? Менә барып кайттым, тик гаилә белән түгел, иремнең теләге буенча үзем генә барып кайттым. Нинди илгә, кайсы якларга? Бу сорауларга бик теге җавап бирергә яратып бетермим мин. Чөнки Әйдә, алайса мин сиңа вариантлар әйтәм. Турция, Таиланд, Египет. Төркиягә бардым. Ничегрәк, ничә көн ошадымы? Ял итергә яратасыңмы? 10 көнләп ял иттем. 3 ел бер кая да барганым юк иде. Бик ошады. Нәрсә генә булмасын. Ял ял инде. Ял кемгә ошамый? Күрсәт әле миңа шул кешене. Тик барыбер гаилә белән бөтенебез бишәүләп бармагач, әз генә соңгы көннәрдә моңсу була башлады. Болай рәхәтләнеп ял итеп кайттым, бик күп көч туплап кайттым, Аллага шөкер. Иркә, ни сәбәпле балаларны алмадыгыз? Кайларда калдылар? Мин алырмын дигән идем, әнием белән әтием йөртмә, әле йөрерләр, барырлар әле. Бардылар бит инде бер тапкыр. Утырып торсыннар авылда, үзең генә йөр әле, ул сиңа ял булмаячак, алар белән барсаң, дип үгетләделәр ирем дә, әти белән әни дә, шуңа күрә бер үзем генә бардым. Инстаграмга карасак, син анда ул ял турында бик алай теге афишировать итмәдең. Историяләр дә чыгаралар бит инде, кайларда булганы бөтен әйберне чыгарып баралар. Син нигәдер ял иттем, киттем әле менә, кайтам дип. Әз-мәз куйгаладым инде, анысын да оялып кына. Минем бит инде тамашачы да, безне караучылар да төрле кеше. Теге бер кеше әйткән иде миңа, кешенең ачуын китермә дип. Ничектер әз генә оялып та куям инде үземчә. Алай бик мактанырга да яратмыйм. Мин хәзер инде ул мактана торган әйбер дә түгел, дөрес кенә әйткәндә шулай бит, кемнең теләге бар инде, кемнең әз генә акчасы булса инде тупласа, барып ял итеп кайта ала. Гомумән, андый белән бик теге мактанып нитеп йөрергә бик яратып бетермим шул мин. Күптән түгел генә Нәсел җыены дип аталган Сабантуй узды. Әлеге Сабантуйны үзең генә башкарып чыктыңмы, яисә иҗатташ дуслар да ярдәм иттеме? Ничегрәк булды ул гомумән? Беренче тапкырмы? Бер үзең генә андый эшне беркайчан да башкарып чыгып булмый. Беренчедән, бу идея безгә бер-ике ел элек троюродный өч туган апам Алсу Нургатина белән чәй эчеп утырганда, авылда инде ул теге аның характеры минекен ашаган. Эх, менә шулай, эх, җыелып утырасы иде. Эх, хәзер элеккеге кебек менә юк, очрашулар, туганнар күп. Авылның өчтән ике өлеше безнең нәсел, әни ягыннан. Бик зур нәсел. Эх, җыеласы иде дигән сүзеннән мин Алсу апага болай дидем. Соң әйдә, мин әйтәм, оештырабыз. Миннән, мин әйтәм, артистлар, бергәләп, мин үзем генә эшләп чыгыптым дип әйтә алмыйм берничек тә. Алсу апа белән икәүләп, аның ире, безнең алда булган туганнар Илдар абыйлар, минем ирем, шулай ук безнең нәселдән чыккан шундый безгә охшаган характерлы кешеләр, бөтенесе ярдәм кулларын сузып, әйдәгез, әйдәгез дип, без менә шул зур чараны билгеләп куйдык 23 июльгә. Бик каты курктык, ике атна әзерләндек. Моңа теге тырышып торып ике атнага авылга кайттым. Заказлар да, эш тә алмадым ул вакытка. Бары тик шуның белән янып киеп яшәдек. Дөрестән дә нәсел нык икән, дөрестән дә нәселдән чыккан толковый кешеләр бар икән. Төрлеләре бар инде, әлбәттә. Күңелгә ятышлы, мин бер тапкыр да күрмәгән безнең нәселдән чыккан кешеләрне күрдем, туганнарымны. Шунда очраштык. Авылда үткән Сабантуй бәйрәменнән дә зуррак бәйрәм килеп чыкты. Рәхмәт барысына, туганнарга. Рәхмәт районның җитәкчесенә, килде хөрмәт итеп. Рәхмәт Хәмдүнә апа Тимергалиева кайтты. Синең өчен кайтам дип. Рәхмәт Татар радиосы диджейлары Рамил Шәрәфи белән Гаяз. Анда минем звукта утыручы Айрат. Алар һәрберсе, Айнур Каюмов, әйме. Илнар Сәйфиев кайтты. Бик каты ярдәм итте дусларым, бик каты ярдәм итте безнең нәселдән чыккан кешеләр. Шуның хәтле рәхәт иттереп сөйләдең, бүлдереп тә булмады сине. Гомумән, бу традициягә кереп китергә тиеш микән? Традициягә әйләнер микән? Икенче елга да оештырырга телисезме? Бу нәсел агачын минем шул Алсу апа 4 ел буена төзеде. Шул нәсел агачының, зур бер агачның бер тармагы менә, ботагы дип әйтим инде, димме? Генә шул гына кешеләр җыелды әле монда. Анда бик күп тармаклар. Анда бик күп әле безнең нәселдән калган кешеләр дә, ишетеп элгермәгән кешеләр дә булды. Бу традициягә керергә тиеш. Чөнки нәсел бездә генә түгел бит. Башка кешеләрдә теләкләре уянуы бар. Аннан башка авыллардан килүчеләр, нәрсә соң бу дип килеп кызыксынып караучылар күп булды. Әйтеп киткән анда теге дәрәҗәләрәк кешеләр, мин моны эшлим әле, менә кайтыйм гына үземнең авылда дип. Мин моның белән бик шатмын. Ниндидер бер теге пример китерде халыкка, әйме? Без икенче елга шуны ук эшлибез дип әйтә алмыйм. Берничә ел вакыт үтергә тиеш, без әлбәттә тагын бер кат җыелып, матур итеп, традиция кертеп, булган кечкенә-кечкенә минусларны барысын да плюслап, матурлап, тагын бер кат үткәрәбез. Иркә, инде хәзер күп тә калмады, без инде яңа сезонга аяк басабыз. Яңа сезонга әзерлекләр ничек икән? Җәеңдә бик актив узган сезон әзерлекләр ничек? Инде Барс Медиа компаниясе, шул компаниядә 13 елдан артык эшләп киләм. Һәр елда май аенда безгә алар менә мондый график бирәләр. Быел карап торам, нәрсә булгандыр, үзгәрешләр дә бар бугай анда безнең. Әз-мәз концертлар күбәйгән. Солянкаларның күбәюе, концертларның күбәюе ул безнең киләчәккә Тагын да үсүебез дигән сүз. Халык белән аралашабыз, концертлар күп, эш күп, Аллага шөкер, яшибез. Ә гомумән үзең гастрольләр белән Иркә концерты булырга тиешме республикалар буенча? Уйлыйм моның турыда, тик ирем хәзер командировкаларга китеп эшләп йөри башлагач, әз генә мин сольный концертлар белән тукталып калдым. Аның поддержкасы миңа бик зур ие. Хәзер теге әзәйттем, киметтем, но сольный концертлар зур шәһәрләрдә булачак дип ышандырып калам. Элек әле син ирең турында гомумән сөйләмәскә тырыша идең, хәзер үзең инде ачылып та сөйли башладың. Ничегрәк менә хәзерге мизгелдә сезнең мөнәсәбәтләр, ничегрәк яшәп ятасыз? Мөнәсәбәтләр ничегрәк, бу сорауны аңлап бетермәдем, конечно. Без инде 5 ел бергә, менә быел 6 июньдә 5 ел булды. Ничек мөнәсәбәтләр дигәндә, син гел әйтә идең, минем ирем мине түзә, Аллага шөкер дип инде. Андый сүзне әйткәнемне хәтерләмим инде. Елдан-ел без олыгаябыз әкрен генә. Әйе. Юк, аңа рәхмәт, әле дә миңа да рәхмәт. Артур да олыгая, Артурның да характеры үзгәрә. Шуңа күрә икебезгә дә бик зур рәхмәт. Тагын бу минем бу характерыма тагын шул чирле көнләшү дә килеп кушылса, минем белән беркем дә яши алмый. Мин бит инде 1000 тапкыр әйттем. Җырчылар, мин җырчылар арасында минем дусларым юк дип. Оятсыз дип хәзер әйтә инде кайбер кеше миңа, әй, мин телевизордан карап утырып. Син гастрольләргә чыгып китәсең, һәрвакытта юлда. Үзе дә юлда бит. Ә менә син, син үзең генә киткән чакта, син бит барып кайсы вакытта калдырырга туры килә, үзең генә китергә туры киләсең. Артурда гомумән көнләшү хисе бар микән ул? Бардыр инде ул әзмәз, но ул миңа күрсәткәне юк аны. Ул бөтен кешедә әзмәз бардыр инде. Но безнең теге чирле көнләшү, андый нәрсә юк. Андый нәрсә тагын бу, минем бу характерыма тагын шул чирле көнләшү дә килеп кушылса, минем белән беркем дә яши алмый. Аллага шөкер, хоть ул яктан әле ни, сабыррак мин. Аннары көнләшеп нинди файда бар соң, Дамир? Әле син, конечно, өйләнмәгәнсең. Йөргән кеше йөри инде ул. Шулай бит. Аны көнләшеп кенә, акырып-бакырып кына, елап кына кире үзгәртеп булмый. Ышанырга кирәктер дип уйлыйм бер-береңә. Аннан соң мөнәсәбәтләрне ачыклау белән шөгыльләнеп утырып булмый. Мәшәкать күп, балалар күп, эш күп. Вакыт юк, Дамир, вакыт юк. Көнләшергә вакыт юк пока. Ә менә хәзер минем синең белән аралашканда тиз генә искә төште TMTV Production белән бергә төшерелгән Сыналган мәхәббәтем дип аталган клип. Ә нәкъ тә ул клипны караган кеше күргәндер инде. Ул нәкъ тә көнләшү, хыянәт темасына кагыла бит инде. Бу клип сюжеты сезгә, сезнең гаиләгә кагылмый димәк, әйме? Юк инде. Ник шулай сөяркәсе бардыр дип уйлыйсың мәллә иремнең? Мин әйтмәдем аны. Клиптан чыгып, синең башыңда шундый фикер барлыкка килде. Менә кешенең автоматически шундый әйбер барлыкка килә бит, әйме? Клипка башка ир белән төшсәң, болар йөриләр икән. Башка кеше булса, әз генә якын утырып торса, менә син әле монда утыр, монда килеп утырган иң, мин сиңа әйттем, тегендәрәк китеп утыр, кеше теге якын утырган дип тә әйтергә мөмкин, шулай бит? Артык бер хәрәкәт тә ясарга ярамый безгә. Клипта иремә әйттем, әйдә төшик әле клипка, мин әйтәм, үзебезнең балалар белән. Шундый-шундый клип булырга тиеш. Бер генә әйтте, без артистлар түгел, җитте, диде. Мин дә төшмим, балалар да төшмиләр, диде. Шуңа күрә мин икенче тапкыр аңа бу сорауны биреп тормадым. Мәҗбүриләп кешене, дөрестән дә, ул дөрес әйтә. Мин бит инде аларны җигәргә тиеш түгел үземнең эшемдә. Гаилә, гаилә, эш, эш инде ул. Шуңа күрә мин мунча ташыннан Әнфисне ни иттем, сорадым инде. Ул ризалык бирде, Аллага шөкер. Ул минем ирем ролендә уйнады. Мин анда ничәдер бала анасы булып уйнадым инде. Гомумән, теге уйнап дип әйтәм инде, әгәр дә мәгәр килеп карасагыз, ирем янына, менә шундый хәл көт. Син аны миңа карама, син камерага карап әйт. Мин синең белән сөйләшәм бит. Әгәр юк, анда карап әйтмим. Шундый хәл булырга мөмкин дип, теге уйнап кына уенга барып әйтәм, әлбәттә. Булмасын инде ул беркемдә дә. Алла сакласын. Андый хәлләр, андый хәлләргә калырга язмасын. Балалар бар бит. TMTV Production белән бергә төшерелгән клип дип беләм. Алдагы җырларга да TMTV Production белән бергә эшләргә теләк бармы? Ошадымы гомумән команда? Эй, Дамир җаныем, мин синнән күбрәк эшлим инде ул компаниядә. Анда инде мин һәрбер килгән, киткән бөтен кешеләрне беләм. Ничек Ошамасын инде, бу бит инде Барс Медиа компаниясенең кул астындагы әйбер, шулай бит, ТМТВ, Татар радиосы, Барс Медиа. Мин аларга булган хөрмәтем минем бик зур. Алардан башка мин Иркә була алмас идем. Алар мине инде 13 ел буена үзләренең үзенең баласын тәрбияләгән кебек тәрбиялиләр. Төрле вакыт булды. Тик минем теге әз генә хитрость та бар бит инде, хәйләкәрлек тә, усаллык та бар. Китмим бит менә. Китмим беркая да, чөнки беләм, аңлыйм, ул бүгенгесе көндә Татарстанда иң текә продюсер үзәге. Барс Медиа белән эшләмәгән булсаң, әлеге Иркә монда утырмаган дип әйтә аласың инде син. Миллион процент шулай дип әйтә алам. Күп кенә очракта күрәм, синең концертларыңда яшь кенә шул ук татар эстрадасына менеп килүче артистлар бар. Аларны чакырасың. Димәк, син аларны карыйсың, күзәтәсең, кызыксынасың. Теге, уф, Аллам, тагын бу чыккан инде, и, кыланмышы. Андый нәрсә юк миндә. Чөнки мин үзем дә төрле чорны үттем. Кыскарак итәкле вакытлар да булды. Кешегә бик ошап бетмәгән образлар да булды. Шуңа күрә барысын да үтеп, бүгенгесе көндә менә мин монда утырам, әйме? Мин берсен дә берсенә дә начар сүз әйтә алмыйм. Кем ничек булдыра. Ә менә шулай ук сиңа да тәнкыйть ишетергә туры килгәндер. Яшьләргә дә алар бит әле үзләрен эзлиләр. Туры килмәгән образда бәлки бардыр, дөрес киенмәгән чаклар буладыр бит инде. Менә ул моментларны син ничек җиңә идең, аларга ничегрәк киңәшләр? Минем ничектер җиңә идем дип бик исем китми иде бугай минем теге. Өйдә генә мин борчыладыр идем, но кешегә күрсәтмидер идем аны. Минем әти белән әни дә миңа теге дөрес эшләмисең, болай ярамый дип теге әйтмәделәр, түзделәр. Чөнки бик нык җырчы буласы килгәнгә инде мин стилистлар киендерделәр мине ул вакытта. Килеп кергәннән бирле Барс Медиага мине берничә стилист белән эшләдем. Хәзер инде үзем эшлим мин. Үзем. Чөнки кызыксынам мода белән. Теге мин бик модада киенәм, шундый җырчы дип әйтә алмыйм. Менә мин беләсеңме, бик нык сокланам, әйтеп үтим әле. Кемнәргә? Киемнәренә, үзләренә, үзләрен тотышларына. Азалия Зиннәт, Гөлназ Батталова. Шулаймы? Ямьле, искиткеч матур кызлар. Искиткеч стильно киенәләр. Үзләрен бик матур тоталар. Андагы дөрес макияж, андагы дөрес чәчнең ясалуы, андагы бик текә, э, теге кыйммәтле э, костюмнар, киемнәр. Кайбер кешеләр аны аңлап бетерми. Кайбер теге э, җырчы нәрсә инде бу, эй, тегеләй болай дип кенләшеп тә арттан сөйләп йөрүчеләр бар. Дөреслек түгел ул. Ялт итеп торалар. Без бит инде күпме сүз булды, киенә белмиләр, кеше көлкесе, туда-сюда дип бит инде сөйлиләр, шулай бит. Татар җырчылар турында ул видеоларга да мине дә кертеп куйдылар, элеккеге әллә кайчангы монтажлар, бик зур рәхмәт аларга. Менә бар бит үрнәк алырдай яшь киенә белә торган җырчылар бар. Аларга кирәк алардан үрнәк. Молодцы. Ә менә син элеккеге заманга кайтып, кайткан булсаң, ул киемнәрне кимәс идеңме менә, мөмкинлек булса? Бернәрсә дә үзгәртмәс идем. Чөнки мин бүгенгесе көндә мондый иркә булмас идем, әгәр аларны үтмәгән булсам. Димәк, син гомумән оялмыйсың да, ничек бар шулай? Мин бит инде аның һәрвакыт концертларында да аңлатам, нәрсәгә шулай булганын, ничек шулай килеп чыккан, оялмыйсың дип. Оятсыз дип хәзер әйтә инде кайбер кеше миңа, әймен телевизордан карап утырып. Булгандыр инде. Буладыр инде кайвакыт теге э, төрттереп әйтүләр була ич инде. Но мин бик игътибар итмим. Ялгышлык дип тә әйтә алмыйм аны. Шулай кирәк булгандыр бәлки ул вакытта. Алайса инде элеккеге заманга әйләнеп кайтсак, мин аны минем уйлавымча Ландыш белән күрешкәндә дә сорадым, синең белән күрешкәндә дә сораганым бардыр. Хәзерге мизгелдә сез шулай ук дуслармы, аралашасызмы, гомумән сезнең мөнәсәбәтләр бармы икән? Мин э, күргәнем бар. Сез бер-берегез белән аралашасыз, ләкин подколлар сизелә нигәдер. Ландыш нәрсә дип әйтте соң? Юк, син. Ландышның нәрсә дип әйткәнен әйт, аннан соң сөйләшербез. Без аның белән күрешкәндә гомумән яхшы дигән. Менә син нәрсә әйтерсең икән? Мин бит инде мең тапкыр әйттем. Җырчылар, мин җырчылар арасында минем дусларым юк дип. Танышларым бар, аралаша торган, әйбәт аралаша торган кешеләр бар. Тик дусларым минем Нык дусларым. Алар бөтенләй башка өлкәдәге кешеләр. Җырчылар арасында дуслык була алмый, Дамир. Син үзең дә җырлап йөрисең бит. Бармы соң берәр дустың, әйт? Син бит утырасың. Син мине дустым дип саныйсыңмы? Ә. Дуслар алар. Син монда әйе диергә тиеш инде теге. Мин сине алдыйм инде хәр. Мин сине хөрмәт итәм, мин сине беләм, син минем танышым. Но син миңа дус була алмыйсың берничек тә. Дуслар бит алар көнгә берничә тапкыр шалтыратышалар, хәлләрен белешәләр. Нәрсә синең тормышыңда Ярар инде, гафу ит, кичә җавап бирмәдем, ну ник инде алай дисең? Әйдә икенчегә барып утырма. Гомумән, минем беркемгә дә теге начар нием юк. Уйларым, фикерләрем җырчылар арасында һәрберсен хөрмәт итәм. Бу Ландыш белән теге бер дуэт җырлаган юк, 15 ел элек. Хәзер шул мин монда Ландыш турында син бит монда вообще. Сез бит монда дөрестән дә халыкны ышандырдыгыз, дуслык образы тудырдыгыз. Шуңа күрә хәзер менә шундый сораулар туа да инде. Ярар. Яхшы бит уйласыннар шулай дип. Конкуренция дигәннән, конкуренциянең нәтиҗәсе ул да булса Татар җыры фестивалендә Алтын барс премиясен алу. Алар инде синдә күп. Бер җиде, алты, җиде, дәйме? Шулайдыр, әй, алты гына, җиде генәдер. Санамадың, что ли? Тугыз. Ну, икегә плюс ике. Тугыз алтын барс. Быелгы, быел син Алла бирса планлаштырасыңмы, көтәсеңме, нинди җыр белән өметләнәсең? Дамир, ел саен көтәм. Ышанасыңмы? 13 ел дәвамында ел саен көтәм. Ә ул якыная башлагач, намек булмаса теге, шалтырату булмаса бик авыр. Ну, күрсәтмим. Һәр ел саен тырышам берәр җырга клип төшереп, халыкка ошатырга. Быел өметем бар. Сыналмаган. Сыналган. Түгел, сыналган мәхәббәтем дигән. Бәйләнергә генә торасың син, кара әле. Әй, мин шундый каты сине яратам бит. Зифа, Зифа Нагаеваның җыры. Сыналган мәхәббәтем менә шул клип төшерелгән җыр инде ул. Бөтен өметем шул җырда. Алла бирсә, бәлки булыр. Ә менә барлыгы 9 алтын барс алган вакыттан иң истә калганы. Хәзер әйтерсең, һәрберсе дә миңа кадерле, ләкин иң кызыгы нинди? Иң Беренчесе, әлбәттә. Беренчесе, Бәхетле булыр идең дигән җырга алынган алтын барсым. Нигә инде уйламыйча үпкәләтәсең мине? Читләшергә, уйланырга мәҗбүр итәсең инде. Берәүне дә яратмыйсың, яратсаң уйлар идең. Син яратып яши алсаң, бәхетле булыр идең. Берәүне дә яратмыйсың, яратсаң уйлар идең. Син яратып яши алсаң, бәхетле булыр идең. Иң-иң тәмлесе ул, беренчесе ул, бу Алтын барс буенча гына әйтмим, бөтен нәрсә буенча әйтәм. Иң тәмлесе ул беренче. Татар җыры фестиваленең энекәше ул да булса инде TMTV. Ике ел гына әле булды. Шулай ук син ике TMTV икесенә дә эләктең, ике TMTV премиясе син ия. Бу премия турында ничегрәк нәрсә уйлыйсың? Бу бит инде синең синең эшли торган телеканалның премиясе. Әйе, минем эшли торган телеканалның премиясе, андагы эшләгән һәрбер кешене яратам. Шул ук Барста бит инде алар, Барс медиада. Кызлары, операторы, син, бөтенесен бик яратам. Бу ялагайларны түгел. Молодцы, бер зур нык команда. Бик бик дөрес иттереп эшлиләр. Үсә. Үсә бит инде, әйме? Төрле җирдә безнең авылда гел ТМТВ. Кайтам да, әйтәм, туктатыгыз инде. Тегендә дә бер шул җырчылар, монда да шул җырчылар, әйтәм, ял итим әле әз генә дим. Туктатып куялар. Мин чыгып киткәч, берәр кая чыгып китәм, әйләнеп керәм, тагын куйганнар. Тагын шыпырт кына не блядь, шул ТМТВны карап утыралар. Бу андагы ТМТВ премиясен алу шулай ук. Әле алмадым гына бит премиясен генә түгел, әле алып та бардым мин премияне. Минем өчен икеләтә үсеш. Аңлыйсыңмы? Алып баручы буларак та үзем сынап карадым. Рифат Зарипов белән алып бардык үткән ел бит инде, Үткән, үткән дә апрельдә. Тагын җырладым да, премия дә алдым. Әле тагын Рөстәм Исхаковның бик текә күлмәкләрен дә кидем, теге яшелле, яшелле. Ну, бик ошады инде, быелгысы бигрәк тә бик ошады. Өметләнәм. Бирмәсәләр бик авыр булыр, наверное. Алып баруга килгәндә, Һәрвакытта бит инде үсү ягына урын күп. Әле эшләргә күп дип уйлыйсыңмы үзеңә алып бару ягына? О, әле. Әле алып баруга түгел, җырлауга бик күп эшлисе бар. Әнә Хәмдүнә апай кичә шалтыраткан ие. Ыршып атты. Менә моны болай эшлә, болай эшлә дип, шуңа күрә әле үземнең өстендә бик каты эшлисе бар. Әле минем җитешмәгән якларым бик күп. Мин аңлыйм үзем дә, якын кешеләрем дә әйтә. Мин моны дөрес кабул итәм. Мин шатланам да. Әгәр инде теге, о, булды инде, мин хәзер дип утырсаң, әйе, алай иттереп утырсаң, син беттең дигән сүз. Мин үземне йолдызга нигә санамыйм. Гомумән, йолдызлык чиресендә булганы бар микән ул, Нәми кызым? Бар, бар. Ничек син төшерделәр? Күз алдыңа китер әле. Косичкалар белән йөргән вакыт, машина алдым. Хәтерлисеңме ул образымны, юкмы? Теге Мазда алдым, әле Мазда машина бөтен җырчыларда юк ие. Менә шул моментта минем бер момент булып алды. Тик минем продюсерым шул хәтлек яхшы психолог, бик тиз генә бөтен краннарны ябып куйды да. Урынга утырды инде. Урынга утыртты. Бик дөрес эшләде. Бик зур рәхмәтле моның өчен мин аңа. Бәлки шул вакытта мин инде бетеп тә беткән булыр идем, кире чыга да алмас идем. Инде бик начар булыр иде минем өчен. Шуңа күрә шул моменттан ул чире миндә гомумән юкка чыкты. Хәзерге мизгелдә йолдызлана башласаң, сине туктатучы бер бармы фильтр? Бар. Кем инде ул? Ирем. Димәк, әйткәли. Якын дустым бар минем, продюсерым бар минем, компаниядә эшләүче бик күп җитәкчеләр бар. Аларның һәрберсенең үзенең эше. Анда бик тиз утырталар урыныңа. Бу син миңа киңәш итеп әйтәсеңме? Әйе, әйе. Андый бер гомумән, аннан соң халык та сизә бит аны. Менә масаеп чыгып бас әле. Кем яратмый эчендә халык андый берне бик тиз сизә. Шуңа күрә бик, бик, бик талантлы, бик матур тавышлы кайсы бер масайган җырчылар әллә кая чыгып китә алмыйлар. Ә менә бу боевой, шундый боевой мишәр кызы Иркә образы тудырылганмы, яисә ул чыннан да шундыймы? Кайсы вакытта бит дөрестән дә уйнарга кирәк. Бераз кайсы вакытта әйтәләр, двуличие да кирәк диләр эстрадада, гомумән шоу-бизнеста. Әйттем бит инде мин сиңа, икейөзле була алмыйм дип. Ничек бар шундый. Но өйдә теге болай иттереп масаеп йөрмисең инде. Анда бит ир бар. Ишектән керүгә әйтә. Менә Иркә тегендә кала хәзер. Менә матурым керә хәзер өйгә. Ә онытылган чаклар буламы? Аны тиз бастыра, бер генә әйтә. Өйдә гомумән тавыш куптарырга ярамый. Кычкырып сөйләшергә ярамый, өч кыз үстерәбез. Алар бит киләчәктә кешенең хатыны булачак балалар, ана булачак балалар. Әлбәттә, мәми булыгыз дип өйрәтмим мин аларны, тагын шул сүзне әйтәм инде, әйеме? Үткенлек кирәк, эшне яратырга кирәк. Чын кеше, гади кеше булып калырга кирәк дип өйрәтәбез. Өйдә тавышланырга яратмыйбыз. Качып кына, кайсы вакыт машинага чыгып әйткәләшәбез. Эмоцияләрне чыгарып. Әйе, әйе. Ну, балалар янында бик ни, чыгармыйбыз тавыш. Берничә ел элек Балалы солянка концерты узды. Анда Айсылу белән бергә чыгыш ясадыгыз. Айсылуның артист булырга теләге уяндымы, юкмы? Юк, Аллага шөкер, уйлаганы да юк. Шундый күп эше. Китап укый, мәктәптә укый. Өйләр җыештыра мин булмаганда. Аллага шөкер, бер аның турында уйлаганы юк, аның да, минем дә. Булмый да, кирәк тә түгел. Укысын. Җитте, семьяда бер артист җиткән инде. Артист, бөтен кеше артист булса, нәрсә була инде ул? Бер балада... Нормальный кешеләр дә кирәк гаиләгә. Дөрестән дә, бер балаңда да артист булу чалымнарын сизмисең. Уртанчысы үтерә. Уртанчысы. Куркып торам инде. Ыршыша бит. Син ди, таки мине алып бармыйсың, тагын концертка алып бармыйсың ди. Минем бит тик кызыл күлмәк киеп, кызыл түфли киеп ди, чыгып басып ди, җырлыйсым килә сәхнәдә, мәйтәм, анда бит күп кеше, мәйтәм. Куркмыйсыңмы? Юк, куркмыйм, алып чык ди. Уникска бер-ике тапкыр алып килгәч, администраторлар, арттагы җырчылар өчәү-дүртәү тотып тордылар. Яныма чыгам дип бик каты, бик каты елаган бала, бик каты чыгасы килә. Җырлый да, видеога төшерде минем җырлаганымны ди. Бүтән балаларны күрә дә инстаграмнан минем караганны. Ул җырлый мине дә куй ди. Шуңа күрә бер-ике тапкыр куйдым да. Кылана, кыланып фотографияләргә төшә. Андый әйбер бар. Бик каты теләге булса, бик талантлы булса, каршы килмәбез инде. Әтисе белән дә сөйләшәм. Кечкенәсе булмас дип уйлыйм. Алла бирса. Анысына башка теге бу Айсылуга охшашрак характер, алар тынычрак, алар сабыррак. Алар теге башка төрлерәк, ә монысы инде аның ут чаткысы. Белмим, кемгә ошагандыр. Иркә, синең белән шулай күңелле генә аралашып алдык. Бераз көлдер. Инде ие, аңладым. Көлдереп тә алдың шунда, үзенә бер кызыклы әңгәмә килеп чыкты. Бильярдта уйнадык. Үзеңә ошаган микән соң? Шуны сорыйсым килә. Миңа ошады, синең белән рәхәтләнеп сөйләшеп утырдык теге. Ясалма түгел, от души сөйләшеп утырдык инде, чын күңелдән. Бильярдта уйнадык, әзгә искә төште. Булды, рәхмәт, яме, бик зур рәхмәт чакыруың өчен. Тагын чакыр. Һәм инде әлеге мизгелләрдә без сезнең белән, дуслар, саубуллашабыз һәм бәлки бер ике әйтер сүзләрең, теләкләрең бардыр безнең тамашачыларыбызга. Тамашачыларга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә, белдерәсем килә. Менә ТМТВ аша Инстаграмда утырган, миңа яхшы комментарийлар язган, начарлары язган, мине яратканнар, мине күрә алмаганнар, мине яратмаганнар. Барыгызга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Сез булганга мин яшим. Рәхмәт, бергә булыйк, бердәм булыйк, тату яшик, гади булыйк, матур яшик, җырлап яшик. ТМТВ каналын һәрвакыт карап, тыңлап яшәгез, безне күзәтеп барыгыз, кимчелекләрне Инстаграмга языгыз. Һәм менә шундый матур теләкләр белән без саубуллашабыз. Пока-пока. Пока. Кызыклы репортаж караганнан соң саубуллашсак та буладыр. Иртәгә эшкә барасыларга уңышлы, продуктив эш атналары телим. Ә көннәрен ял итеп уздыручылар өчен күңелле, онытылмаслык мизгелләр теләп, мин Рамиль Закиров сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.